Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу галя расулихи сәйдина Мухаммадин ва галя алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Барчаларыбызга да Аллаһ субхана тәгаләнең сәламнәре, рәхмәтләре һәм дә бәрәкәтләре булсын. Аллаһ Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Малларыбызга, балаларыбызга, тормышыбызга бәрәкәт бирсен һәм дә инде калган гомеребезнең ислам динендә булуын насыйп итеп, барачак урыннарыбызның да үзе вәгъдә иткән җәннәтләрдә булуларын насыйп кылсын. Без инде менә быел исламның биш баганасын карап киттек. Аннары инде иманның алты баганасын карадык. Һәрберсе инде берәмләп карап чыктык. Бу инде ислам дине. Шушыларга без ышансак, без үзебезне инде мусульман дип әйтә алабыз, әмма инде безгә карап, безнең шушы ниләребезгә карап фикер йөртәчәкләр, безнең нәрсә белгәнебезгә карап түгел, ә безнең тышкы кыяфәтебезгә, үз-үзебезнең тотышыбызга карап фикер йөртәчәкләр һәм ислам динен турында да шулай фикер йөртеп, ислам динен дә шулай аңлаячаклар. Әгәр дә без шушы әйткәннәргә ышанып, чынлап та иманның баганаларына ышанып һәм инде үзебез тупас булабыз икән, башкалар белән мөнәсәбәтләребез тиешле дәрәҗәдә йомшак булмый икән, ул вакытта инде безнең арттан иярүчеләр булмас, хәтта инде үзебез дә ислам динен ташлап та китәргә мөмкинбез. Мин үткән вәгазьләрдә әйткәнем, иман инде ныклы булмау сәбәпле, Кешеләр ислам динен ташлыйлар, ул теге телдә әйткән, ул безнең без инде кабул итәбез адәм баласы буларак, Аллаһ Тәгаләнең коллары, мәхлуклары буларак. Әмма Аллаһ Тәгалә каршында телдән әйткән генә ул әле. Бер әйбер дә түгел, ул инде күңелдә булырга тиеш. Шуңа күрә дә безнең төп күрсәткечебез менә үткәннәрне шушы өйрәнүебезнең нәтиҗәсе буларак һәм бүген мәчеткә килеп укуларыбызның нәтиҗәсе буларак ул тора безнең холкыбыз, безнең әхлагыбыз, безнең үзара мөнәсәбәтебез, башкаларга мөнәсәбәтебез һәм инде шушылар билгели башкалар янында исламның дәрәҗәсен. Һәм инде ахыр заман пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм килә. Ул инде алып килә безгә күркәм әхлак, шушы ислам динен алып килә. Һәм инде Аллаһ Тәгалә аңарга иңдерә Коръән. Һәм инде шушы Коръән буенча безнең тормышыбыз әгәр дә бара икән, без инде чын мусульманнар дип әйтергә хаклыбыздыр үзебезне. Һәм инде Пәйгамбәр Аллаһ субхана тәгалә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә Әгуду биллаһи минәш шайтанир раҗим ва иннәкә ләгалә хулукин ва иннәкә ләгалә хулукин газыйм. Чынлыкта син күркәм холыктасың. Аллаһ Субхана Тәгалә сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең холкын Коръәни Кәримдә аерып әйтә. Чөнки аның холкы аңа кадәр беркемдә дә булмаган рәвештә була. Ул кешеләргә үзләре арасыннан җибәрелгән пәйгамбәр була. Ул галәмнәргә кыямәт көненә кадәр үз көчендә кала торган ислам динен алып килә. Ислам дине кыямәт көненә кадәр барырга тиеш булу сәбәпле, ул алып килгән әхлак, гыйбадәт, үзара мөнәсәбәт, яшәү рәвеше, ягъни ул алып килгән бөтен нәрсә, ул ничек алып килгән, кыямәт көненә кадәр шулай барырга тиеш. Әнәс радыяллаһу анһу ул бөтен кешеләрнең дә яхшырак холыклысы иде ди. Аллаһ субхана тәгалә әйтә: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, чынлыкта Аллаһ Расулында сезгә иярергә тиеш булган күркәм холык һәм яхшы сыйфатлар бардыр. Аллаһыдан савапны һәм ахирәттә җәннәтне өмет иткән хәлдә Аллаһны күп зикер итүче мөэминнәр өчен. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм ахыр заман пәйгамбәре буларак, аңарга үзеннән элек килгән пәйгамбәрләрдән дә күбрәк вазифалар йөкләтелә. Аның шәригате кыямәт көненә барырга тиеш була. Шуның өчен дә кешеләр мөмкин кадәр пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә ошарга торырга тырышырга тиешләр. Беренче мөселманнар, ягъни сәхабәләр шулай эшләгәннәр дә, ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә бөтен яклап ошарга тырышканнар. Мөмкин кадәр аны күзәтеп, аның эшләгән эшләрен, кылган гамәлләрен үзләренә үрнәк итеп алганнар. Шундыйлар гына аның янына җыелганнар һәм ул үз мисалында иптәшләре сәхабәләр белән бөтен кешене, бөтен дөньяны үзе артыннан иярткән. Һәр пигамбәр халыкларга иман кәлимәсен алып килә. Әмма иман кәлимәсе кешеләргә көчләп кертелми, бәлки күркәм холык, яхшы үрнәк белән кертелә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәбимә рахмәтин миналлаһи линта ләһум, вәләү кунта фаззан гализал кальби ла فظنا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. И Мөхәммәд, Аллаһның рәхмәте белән өммәтеңә шәфкатьле булдың. Әгәр каты күңелле булсаң, тирәңнән качар иделәр. Сәхабәләренең хата эшләрен гафу ит, алар өчен Аллаһыдан ярлыкауны сора һәм зур эшләр булганда алар белән киңәшләр, киңәшләш. Ислам дине әле тарала гына башлаган чорда да мөселманнар шушы хакыйкатьне аңлап пигамбәрләренә иярәләр һәм аларны кире бер нәрсә белән дә шушы юлларыннан читләштереп, пигамбәрләреннән аерып булмый. Алар пигамбәрләре белән бергә булуны үлемнән дә өстенрәк күрәләр. Мәккә кафирләренең кысуына түзә алмыйча бер төркем мөселман Эфиопиягә күчеп китә. Эфиопия патшасы Нигус алардан диннәре хакында сорагач, алар арасыннан Җәгъфәр бине Әбу Талиб радыяллаһу анһу ислам дине турында түбәндәгеләрне әйтә. Әле мөселманнар аз, Мәккәдә булалар һәм кысрыкланган хәлдә булалар, шуңа түзә алмыйча инде Эфиопиягә китәләр һәм шушы һәм шушы вакыттагы хәлләр турында бара. Һәм шушы Җәгъфәр бине Әбу Талиб әйтә, Ул безгә бары тик дөресен генә сөйләргә, әманәтне кире кайтарырга, кардәшлек бәйләнешләрен өзмәскә һәм күршеләр белән яхшы мөгамәләдә булырга, тыелган нәрсәне кылуны һәм кан коюны туктатырга әмер итте. Ямьсез сүзләр сөйләүдән, ялганлаудан, ятимнең малын ашаудан, пакь хатын-кызга яла ягудан безне тыйды. Намаз укырга, зәкят түләргә, ураза тотарга әмер итте. Без аңа ышандык һәм иман китердек. Үзе белән алып килгән Аллаһның диненә иярдек. Нигус аңардан, Рәсүлнең Аллаһыдан алып килгән берәр нәрсәсе синдә бармы дип сорады. Җәгъфәр радыяллаһу анһу, Әйе, бар дип җавап бирде. Нигус, миңа укы әле, диде. Ул Мәрьям сүрәсенең башын укыды. Нигус бу аятларны ишеткәч бик елады, хәтта сакаллары юешләнде. Аның белән бергә руханилар да еладылар. Әле күргәнебезчә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм алып килгән диннең нигезенә менә шундый да күркәм әхлак салынган һәм үзен мөселман дип тә атарга өлгермәгән Нигус Коръән аятларын беренче ишетү белән үк елап җибәрә, аңа ияреп монахлар да елыйлар. Һәм менә бу күрсәтә инде иманның аңарда ничек булган һәм бездә инде без Коръән аятлары ишеткәч елыйбызмы, юкмы, ә инде ул җылаган. Менә шу күрсәтәдер аермалыкны инде. Бүген инде үзләрен онытып башкаларны вәгазьләүче, вәгазь сөйләүче, башкаларны нәсихәт кылучылар бар. Ә кешеләр бит безнең сүзләребезгә карамый, бәлки безнең гамәлләребезгә карый. Һәм инде Әл-Хәсән Әл-Басри әйтә, кешеләргә сүзләрең белән түгел, бәлки гамәлләрең белән нәсыйхәт кыл, ди. Без һәрберебез үзебезнең әхлагыбызны яхшыртмый торып, безнең үзара мөнәсәбәтебез яхшырмаячак. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләм кешеләрне үзенең сүзләре белән вәгазьләп ялыктырмаган, бәлки аның холкы, гамәле һәр вәгазьдән өстен булган, сүзе гамәленнән аерылмаган. Шуңа күрә дә безгә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләмнең сирасын, тормышын яхшылап өйрәнергә һәм үзебезнең тормышыбызны мөмкин кадәр шуңа якынайтырга тырышырга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләмнең тормышы барыбызны да гаҗәпләндерерлек, ул барыбызга да үрнәк алырлык. Ул беркемне дә ачуланмаган, беркемгә дә авыр сүз әйтмәгән. Аның холкында, сыйфатында кечкенә генә дә начарлык табып булмас иде. Әнәс радыяллаһу анһу әйтә, Мин Расулулла саллаллаһу галәйһи вәсәлләмгә 10 ел хезмәт иттем һәм шул вакыт эчендә, валлаһи, ул миңа бер тапкыр да уф дип әйтмәде. Ни генә эшләсәм дә, ул миңа ни өчен болай эшләдең дип әйтмәде. Әгәр дә мин берәр нәрсәне эшләмәсәм, ни өчен шуны эшләмәдең дип әйтмәде. Һәм инде бу бүген җитәкче урында эшли торган э, нарыбызга кагыла, 10 ел буе үзендә хезмәттә булган кешесенең кимчелеген күрмәскә сабырлыгы җиткән кеше бар микән? Һәм шулай ук җитәкчелектә түгел, гади эшче булып эшләгәннәргә дә җитәкчеләребезгә буйсынып, каршы килмичә генә эшләгәннәре бар микән? Һәм инде кешене буйсынырга фәкать эшсез калдыру, зарплатасын кисү генә тыеп тора, шул гына мәҗбүр итә. Безне, безнең бер-беребез белән талашуыбызда да ил башлыклары түгел, бәлки үзебезнең әхлаксызлыгыбыз гаепле. Шулай булгач, башкаларны гаепләргә ашыкмыйк, иң элек үзебезнең әхлагыбызны яхшырту өстендә эшлик. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, чынлыкта фәхиш сүзләр һәм фәхиш гамәлләрнең ислам дине белән бернинди уртаклыгы юк һәм чынлыкта исламда кешеләрнең яхшыраклары, күркәм холыклылары. Бүген кешеләр дөнья ялганына шулкадәр батканнар, хәтта күзләре, күңелләре томаланган. Дөньяда барган үзгәрешләрне дә дөрес күрмиләр. Матди байлык арткан, техник яктан алга киткән, хәтта җирне генә түгел, галәмне дә өйрәнгән бер вакытта кешелек әхлакый яктан чери, таркала. Раббысын онытып, динсез бер затка әверелеп юкка чыгып бетеп бара. Бүген тамак туклыгы, матди тәэмин ителү моңынчы күрелмәгән дәрәҗәдә югары булуга карамастан, кеше байлык артыннан куа. Раббысына мөрәҗәгать итсә дә байлык сорап, дөньясын кайгыртып кына мөрәҗәгать итә. Ә бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм нинди генә авыр вакытлары булуга карамастан, дөнья малы сорамаган, иң әхлаклы кеше булуына карамастан, сәхабәләр еш кына аның Аллаһумма әхсәнтә халкый фә әхсин хулукый, ягъни Я Раббым, син мине яхшы сурәттә итеп халык кылдың, инде минем холкымны да күркәм итсәң иде, дип Аллаһ Тәгаләгә сорап ялварганын күргәннәр. Бу инде иң яхшы холыклы кеше дә, безгә инде үрнәк буларак килгән пигамбәр дә Аллаһ Тәгаләдән сорый торган булган, үземне яхшы иттереп халык кылдың, инде холкымны да яхшы ит дип. Инде аның болай да яхшы булуга карамас. Шуңа күрә безгә дә инде менә шул догалар кылганда беренче чиратта инде нәрсәдер сорауга караганда үзебезнең холкыбызны яхшы итүне сорасак, хәерлерәк була торгандыр. Әнәс радиаллаһу анһудан риваять кылына, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм мәрхәмәтле кеше иде. Кем генә аның янына килсә дә, әгәр үти алырлык булса, ул аңа вәгъдә бирә иде һәм үти иде. Бер вакыт намаз башлану хәбәр ителгәч, аның янына бер бәдәви гарәп килде һәм итәгеннән тартып, Миңа кирәкләрдән бик аз калды һәм мин аларны онытырмын дип куркам, диде. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм аның белән китте. Ул теләгән бөтен нәрсәне эшләде һәм намазын укыды. Без бит үз арабызда да телибезме, теләмибезме, яхшы холыклыларыбызны ныграк ихтирам итәбез. Һәм инде ул теге зур дәрәҗәле кешеләргә, зур бай кешеләргә, алар янында яхшы булып күренергә тырышу, ул безнең холкыбызны күрсәтми. Фәкать без алардан нидер өмет итәбез, шуңарга күрә генә алар янында шулай булып кыланабыз. Ә хаклыкта без чынлап та ихтирам итәбез үзебезнең арадагы яхшы холыклы кешеләрне. Һәм инде күркәм холык безнең тормышыбызны бизәп кенә калмый, ул безнең иманыбызның ни дәрәҗәдә икәнлеген дә күрсәтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Әкмәлул мөминина иманан ахсанухум хулукан. Мөминнәрнең иманы камилрәкләре күркәм холыклылар ди. Ягъни инде күрәбез, күркәм холыклыларның иманнары камилрәк. Һәм инде теге телдән күп сөйләүчеләрнеке түгел, Ә карарга холыклары яхшы булганлыкларын. Без э, күпме генә дөньяга алдансак та, беребез дә дөньяда мәңге калачак түгел. Бер көн фани дөнья үзенең бөтен байлыклары, зиннәтләре белән калдырып, бакый дөньяга, мәңгелеккә күчүебезне онытмыйк. Кайсыбызның кем икәнлеген билгели торган кыямәт көне турында ешрак уйлыйк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кыямәт көнендә мөэминнең үлчәвендә күркәм холыктан да авыррак нәрсә булмас, Һәм чынлыкта Аллаһ Тәгалә әшәкелек эшләүчене сөйми ди. Кайберәүләр гыйбадәт белән мәшгуль булып, үзләренең әхлакларына игътибар бирмиләр. Хәтта инде менә э, моны инде мин ни белән әйтмим, гыйбадәтләрен күп кылалар, кеше күрсен өчен дә кылмый э, э, торганнардыр инде, Аллаһ ризалыгы өчен дә кыла торганнардыр. Әмма холыкларына игътибарны киметәләр. Һәм инде ә бит көннәр буе ураза тотучы, төннәр буе намаз укучы һәм шул вакытта күршеләренең күршеләрен рәнҗетүче хатын турында пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, аның урыны утта ди. Ә хуза, гүзәл холыкка ия булучылар турында ул әйтә, гүзәл холыклы кешеләр шул гүзәл холыклы булу сәбәпле нәфил уразалар тотучылар һәм кичләрен гыйбадәт кылучылар дәрәҗәсенә күтәрелә алырлар. Ягъни без беләбез, төннәр буе гыйбадәт кылып, намаз укып чыккан кеше, көннәр буе ураза тоткан кешенең никадәр югары дәрәҗәләргә ирешкәнлеген. Ә инде менә шул күркәм холык белән генә дә шул дәрәҗ, шул ук дәрәҗәләргә ирешеп булганны күпләребез уйламый. Һәм инде гүзәл холык ул ниләрдән өстенрәк менә шул гыйбадәтләргә караганда. Чөнки нәфил уразалар һәм кичәләрдә инде шушы гыйбадәт кылулар, нәфил намазлары укулар кешеләрнең үзләре өчен генә булсалар, гүзәл холык ул җәмгыять өчен, халык өчен файдалы. Чөнки ул кеше, әй, алда әйтеп киткәнемчә, инде ислам диненә килә шушы нигә карап, холыкка карап, бер-берсенә булган мөнәсәбәткә карап. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә дә инде беренче вакытта Мәккә, Мәккә кафирләре күпме генә кысрыкласалар да, алар гаҗәпләнә торган булалар. Шушы сәхабәләрнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә булган мөнәсәбәтләренә карап һәм сәхабәләрнең үз араларында булган мөнәсәбәтләренә карап. Һәм инде ул менә ниләрне Ирак җирләрен ала башлагач да, аннан илчеләр бара һәм инде гади гына бер кешене илче иттереп җибәрәләр. Шушы ниләргә Ирак гаскәрләренең, Шамда Византия гаскәрләренең башлыкларына һәм алар сезнең ни гарантия дигәчтен, болар бу килгән илчеләр әйтәләр инде. Бездә бер кеше, бер мөселман вәгъдә бирсә, ул бөтенебез өчен дә бер үтәлергә тиешле гамәл булып тора дип. Һәм инде шушы гади гына бер кеше арадан сайлап алалар, арадан җибәрәләр. Шул бөтен мөселманнар өчен шулар исеменнән сөйләп, килешеп кайта торган була. Һәм ислам диненең кыска гына вакыт эчендә бөтен җир шарына таралуы да аның гүзәл холыкка нигезләнүе сәбәп була. Чөнки басып алган халыклар гаҗәпләнәләр, шаккаталар. Анда бернинди бүгенге көндә күп коррупция дә юк, бернинди берсен-берсенә золым кылу да юк. Бай хәерчене кысыклам, кысрыкламый дип әйтик. Һәм инде гади халык кына түгел, хәтта ислам дине турында ишеткәч, патшалар да гаҗәпләнүләрен яшерә алмыйлар. Хиҗрәттән 6 елның ахырында ислам диненә өндәп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм төрле илләрнең патшаларына мөрәҗәгатьләр җибәрә. Ягъни хиҗрәт Мәккәдән инде күчеп китәләр Мәдинәгә. Мәдинәдә мөселманнар оешалар. Бу кечкенә генә бер ислам дәүләте барлыкка килә. Һәм шушы вакытта әле алар мөселманнар үзләре дә күпләп түгел. Инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм төрле патшаларга илчеләр җибәрә, ислам диненә өндәп. Мин пәйгамбәр, ислам диненә керегез, Аллаһ Тәгаләгә буйсыныгыз дип шундый хатлар җибәрә. Һәм инде ул бер Византия ул вакыттагы иң көчле илләрнең берсе булган Византия патшасы Ираклийга да җибәрә һәм Византия патшасы Ираклий ислам турында ныграк танышырга теләп, сәүдә эшләре белән йөрүче шул вакытта инде Византиядә булган Әбу Суфьянны үз янына чакыра һәм сораштыра. Әле ислам дине кабул итеп өлгермәгән Әбу Суфьян Ираклийга Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм турында түбәндәгеләрне әйтә. Ираклий турында күпләребез тарихтан укып беләбездер инде, Византия патшаларының берсе икәнлеген. Һәм Әбу Суфьян әйтә, ул бер Аллаһка гына итагать итегез, аның белән беррәттән башкага итагать итмәгез. Һәм ата-бабаларыгыз әйткәннән баш тартыгыз, ди. Чөнки бу вакытта ата-бабалар әйткәннән баш тартыгыз дип әйтү ул бүгенге көнгә туры килми дип әйтер идем. Чөнки ул вакытта алар потларга табына торган булалар. Алар мәҗүсиләр булалар. Ә безнең инде үзебезнең менә бүгенге көндә күп яшьләрдән ишетергә туры килә, ата-бабаларга иярмәгез дигән сүзләрен дә ишетергә туры килә. Ә безнең ата-бабалар, алар ислам динендә булганнар. Һәм инде алар ислам динен саклаганнар. Шуңа күрә бу ул вакыт өчен һәм шул Мәккә кафирләре өчен әйтелгән сүзләр. Һәм тагын намаз укырга, дөресен сөйләргә, игелекле булырга һәм туганлык җепләрен сакларга куша. Күргәнебезчә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ислам динен тарата башлаганда әхлакка никадәр әһәмият бирсә, инде ислам дине урнашып, дәүләт булып формалашкач та шулай ук әһәмият бирә. Башында дип әйтүем, Нигуска әйткәннәрне мин менә укып киттем. Нигуска әйткәндә, ислам дине турында сөйләгәндә, никадәр әхлак турында игътибарлы булып сөйләсәләр, һәм инде дәүләт булып оеша башлагач, Ираклийга да шул ук сүзләрне сөйлиләр. Ираклий да Әбу Суфиянны тыңлагач, аңа җавап итеп әйтә: Әгәр дә син дөрес сөйләсәң, ул һичшиксез мин ия булганнарга ия булачак. Мин аның киләсен белдем, ләкин сезләрдән булачагын күз алдына китермәгән идем. Әгәр дә мин аның янына барып җитәчәгемне белсәм, һичшиксез аның белән очрашырга тырышып, аякларын юар идем, ди. Ираклий шундый зур, көчле, дәһшәтле империянең, дип әйтик инде, башлыгы Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вәссәламнең әле ул вакытта инде беркем дә белмәгән дип әйтик инде, шундый нинең пәйгамбәрлегенә ышанып, аякларын юар идем дип әйтә. Бу тарихи фактлар. Һәм инде, әлбәттә инде, монда Ираклий турында инде тагын башка нәрсәләр әйтергә булыр иде. Милләтләр әхлаклары яхшыру сәбәпле алга китәләр. Һәм әхлаклары бозылу сәбәпле артка калалар. Теге бу ислам дәүләте, бу ислам дәүләте түгел дип түгел, ә инде кайсы илнең әхлагы яхшы, ул шул әхлак белән алга китә. Кайсы илнең әхлагы начар, хәтта ул ислам дәүләте булып саналса да, ул артта кала. Инде карагыз менә э, Япониядә җир тетрәү булды. Һәм инде э, илгә никадәр зыян салынды. Шул вакытта бөтен Япониядә бер генә урлау, бер генә талау очрагы теркәлмәде, үтерү очраклары теркәлмәде. Һәм инде безгә үрнәк иттереп күрсәтелә торган бүгенге көндәге Американы алып карасак, Америкада инде нидән менә шундый берәр афәт бәла килсә, артыннан уже шундый э, җинаятьчелек калкып чыга. Һәм инде җәмгыятебезгә төрле секталар килеп керә. Бүген көндә дә ул дәвам итә. Һәм күп кенә милләттәшләребез шуларга иярә. Карасаң, аларда күбесе татарлардыр әле. Һәм инде ни өчен шулай соң ул? Чөнки алар халыкка югары әхлак битлеге астында керәләр. Әле аларның шушы секталарның чын асылын аңлап өлгергәнче, кеше шушы секталарга керә, фатирларын бирә шуларга сатып, үзе урамда кала, бомжга әйләнә. Ахыр чиктә, сектадан инде шуларны аңлаганда ул бер нәрсәсез кала. Ә кергәндә шушы секталар, аларга бит монда бит зур акчалар тотыла. Һәм инде аларны укыталар шушыларны, шушы секталарны монда оештыра торган кешеләрне. Аларга өйрәтәләр ничек иттереп кешегә мөрәҗәгать итергә, ничек иттереп аларны алдарга, бөтенесен өйрәтәләр. Һәм шуңарга күрә дә менә урамда барганнарын да туктыйлар, ипләп кенә киләләр, иеговистлар, күпләрегез белә торгандыр инде. Һәм алардан беренче сорасаң, сез кемнәр дип, без мөселманнар диләр. Аларның, э, әлбәттә, берсе урысча сөйләсә, урыс булса, берсе э, татар була. Һәм инде без мөселманнар диләр. Анар сөйли башлыйлар. Шулай иттереп, шулай иттереп, һәм инде анар менә безнең бит китапларда Аллаһ дип язылган дип инде күрсәтәләр. Һәм инде без дә менә шушы ислам динен югары әхлаксыз без халыкка тарата алмыйбыз. Һәм инде әйткәнемчә, менә шушы секталарның чын йөзләре ачылганда инде соң була, кеше түбәнчелеккә төшкән була, бер материальный бер әйбере дә калмый, гомер буе эшләгән бөтен әйберләре юкка чыккан була. Һәм үзе дә өметсезлеккә баткан була, аларның күбесе я акылдан язар шушылар, шушыларны кичерә алмыйча, я үзенә үзе кул сала. Керүе ничек матур сектага, чыгып китүе аннан инде юк. Һәм инде бүгенге көндә дә без әйтәбез, ни өчен менә ислам дине акрын күтәрелә дибез. Чөнки дин таратучылар арасында әхлак э, э, ка зур әхлакка, югары әхлакка ия булучыларыбыз җитәрлек дәрәҗәдә түгелдер. Мөселманлык телдә генә, күңелләргә үтеп кермәгән. Һәм инде хәтта мәчетләрдә дә, гыйбадәт кыла торган урыннарда да карасак, тавыш, талаш, инде гайбәт сөйләү, шуның ише нәрсәләрне еш күзәтергә туры килә. Һәм инде э, Аллаһ Субхана Тәгалә инде безгә ислам дине биргән. Бу Аллаһ Тәгалә йортлары. Анда килгәч, беркем белән берни сөйләшмичә, матур гына иттереп зикер әйтеп, Коръән укып утырсак, бу фитнәләрнең берсенә дә урын калмас иде. Нинди күркәм булыр иде. Һәм инде кешегә дә менә шушы фитнәләр аркасында сорыйсың күпләргә, ни өчен мәчеткә йөрмисең дип. Анда мәчеттә талашалар, анда мәчеттә фитнә, анда э, акча бүлешәләр дип әйтәләр. Хәтта белмиләр акчаны ничек алган. Бүгенге көндә бит инде ул килгән садака бүлешә торган да түгел. Бүген инде э, һаман Советлар Союзында ничек иттереп безгә менә китереп куйдылар ислам динен күрсәттеләр. Бүген дә кешенең фикерләү дәрәҗәсе шул э, урын шул дәрәҗәдә кала. Һәм инде яшьләргә генә караганда да ислам дәүләте төзибез диләр. Менә халифәтләр төзибез диләр. Ә үзара талашып, сугышып э, нитәләр. Үзара бер-берсенә аманат юк, ышаныч юк. Һәм инде ул нинди дәүләт булырга мөмкин соң? Алып карасаң. Әгәр дә без инде үзара мусульманнар үзара килешеп, үзара бер-беребезгә калкан булып торабыз икән, анда бернинди халифәт тә кирәк түгел. Безнең үзебез шушы җәмгыятебез безгә яшәр өчен инде шундый кулай урында, вакытта дип әйтик инде урнашкан. Һәм инде бу бездәге байлык дөньяның бер җирендә дә юк. Фәкать Аллаһ Тәгаләгә буйсыну гына җитми бездә тиешле дәрәҗәдә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә пәйгамбәрлек ирешкәндә инде Византиядә һәм инде фарсылар да, румлылар дип әйтик инде Византияне. хакимлек итә дөньяда. Бүгенге менә Америка белән Россия кебек дип әйтик, дөньядагы иң көчле илләр булалар. Әмма инде кыска гына вакыт эчендә алар мөселманнар кул астында калалар. Заманына күрә бай, һөнәрле, гаскәрләре камилләшкән, үзләре гыйлемле һәм мәгърифәтле, тәртипле булган бу ике милләт Хиҗаз таулары арасыннан чыккан, хәтта өсләренә күлмәк тә тегеп кия белми торган, бәлки җәймәләр генә ябынып йөри торган гарәпләргә каршы тора алмыйлар. Моның сәбәбе нәрсәдә? Румлылар да һәм фарсыларда әхлак бозылган. Әмма гарәпләрдә ислам дине кабул итү нәтиҗәсендә әхлак югары дәрәҗәгә ирешкән була. Югары әхлак түбән әхлакны җиңә. Тарихтан карасак, шул чорларга римлыларны, румлыларны дип әйтик инде, анда нәрсәләр бара? Анда оргияләр, төрле коррупция, төрле ниләр, рәнҗетүләр, бер-берсен кысрыклаулар бара һәм инде гаделсезлек бара. Ә мөселманнарда инде гаделлелек югары дәрәҗәдә. Бүгенге көндә без әле аңа ирешә ала торган да түгел, чөнки ул чорлар инде кире кайтмый торгандыр. Гайшә радыяллаһу анһу дән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әхлагы нинди дип сорагач, ул Коръән дип җавап бирә. Бүгенге халкыбызның бәхетсезлеге, өметсезлеге аның әхлагы бозылуда. Халыкның әхлагы үзгәрми торып, җәмгыятьтә яхшы якка үзгәрү булмаячак. Ә гүзәл әхлак фәкать исламда гына. Чөнки Аллаһ Тәгалә бар нәрсәне дә исламга яраклы итеп кенә яраткан. Бүгенге көндә ниндидер җәмгыятьләр төзеп, җәмгыятьне сәламәтләндерү ул утопия, ягъни тормышка ашмас буш хыял. Илдә нинди генә җәмгыятьләр төзелмәде. Эчкечелеккә каршы, балаларны яклау, ата-аналарны яклау, бәхетле гаилә һәм башка һәм башка бик күп җәмгыятьләр төзелде, әмма файдасы юк. Безнең һәрберебез үзенең әхлагын төзетсә, бернинди җәмгыять тә төзү кирәк булмаячак һәм бу проблемалар да булмаячак. Усама бин Шурайкы радиаллаһу анһудан риваять кылына, бер вакыт без һич тә селкенмичә пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләм белән бергә утырдык һәм безнең беребез дә бер сүз дә эндәшмәде. Шул чак аның янына ниндидер кешеләр килде һәм Аллаһ Тәгалә колларының кайсын ныграк ярата дип сорадылар. Ул күркәм аларның күркәм холыклыларын дип җавап бирде. Һәм инде без менә монда җыелдык инде, динсезлектә идек, инде мәчеткә дин өйрәнергә йөрибез. Һәм инде бездән бит башкалар үрнәк ала, үзебезнең гаиләбез булсын, дусларыбыз, танышларыбыз булсын. Һәм без монда, әлбәттә, бөтенебез яхшылар җыелмадык. Бөтен һәрберебезнең кимчелеге бар. Без пәйгамбәрләр түгел. Шуңа күрә монда килгәч инде кимчелекләребезне тикшермик. Һәм инде һәм безгә карап бит шулар үрнәк алачак, әйтәчәкләр инде. Менә мәчеткә йөри башладык, кара ничек үзгәрде. Әгәр дә кемдә булса эчә торган булса, кара әле аракысын да ташлады. Кемдә булса гаиләсендә ни булса, кара гаиләсен ничек тәртипкә салды. Кара балаларын ничек тәртипкә китерде. Әгәр дә без үзгәрмибез икән, әйтәчәкләр инде, аның мәчеткә йөргәне ни файда? Аның намазга йөрүе кемгә кирәк? Аның гаиләсе дә шулай, үзе дә шулай, бер начар гадәте дә калмады. Менә бу безнең монда йөрүләребез, бөтенесе менә шу исламның үрнәге булып тора. Шуңа күрә дә инде мөмкин кадәр үзебез тырышыйк, бер-беребезне инде ихтирам итик. Менә шу мәчеткә йөргән өчен генә, намаз укыган өчен генә һәм гадел булырга тырышыйк, һәм өйдә гаиләләребезгә тәрбияле булыйк, балаларыбызны тәрбиялик, оныкларыбызны, оныкларыбызны һәм инде алар безнең киләчәкләребез. Әгәр дә шулай булса, бездә алга китеш үзгәрешләр булачак. Әгәр дә алай булмый икән инде, без шул уровеньда, шул дәрәҗәдә калачакбыз һәм безгә бернинди ихтирам да булмаячак. Инде Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлек бирсен, иман байлыгы бирсен. Инде шушы дөньядан үзенең ризалыгына ирешеп, китеп, ахирәттә дә үзенең ризалыгы белән, үзенең рәхмәте белән җәннәтләргә ирешүләр насыйп кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.